Ремонт барышында бинаның түбәсе олыштырылачак, яңа фасад ясалачак. Бүгенге көндә эшчеләр бинаның диварларын тышлау өчен тимер каркаслар кору белән мәшгуль. Бу эшләрне Кукмара районының эшче бригадасы башкара. Без Таткомол жилсервис оешмасының Кукмарадан килеп эшлибез. Шул оешмада без официальный эшләүчеләр. Монда килгәнгә шатнадыр дигәндә. Шуның фасадын килдеген. Biz нарат астында пионер лагерь шикелле лагерь ясадык. Капиталь ремонт эшләре апрель азагында башланып киткән иде. Җимерәсен җимереп, сөтәсен сөткәннән соң бинаның эшен диварларын кырып чистарттылар. Эшчеләр канатланып эшли. Кайчандыр биредә иҗат кешеләрнең эшләве дә шундый мөхит тудыратыр күрәсең. Бинаның беренче катында электр линияларын көйләү, яңа чыбыклар сузу эшләре дә алып барыла. Бу эшләрне җирлектәге оешма эшчеләре башкара. Безнең бригада электрика суза. Һәрге моментта менә беренче этажны яртысын диергә була инде бетердек. Алайса, икенче этажда тунсак бетердек. Өтләрнең якын тирәгендә. Ремонт барышында эчке эшләр башкарылып, яңа җиһазлар да алыначак. Капиталь ремонт төгәлләнеп, бина кулланышка тапшырылгач, биредә суд приставлары хезмәте, мировой суд урнашачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.